Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап жиберди. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Татарстанда коронавирустан тагын 2 ират вафат, алар кайсы районнардан? Чаллыга республика президенты килде, Рустем Минниханов яңа спорт объектлары ачуда катнашты. Республикада коронавирус инфекциясынан 2 үлем очрагы теркәлде. Ширмешән районында яшәүче 1952 елда туганы ират 2 яклы пневмония белән анестезиология һәм реанимация бүлегенә хастаханәгә салына. Пациентның хәле көннән-көн авырая һәм ират вафат була. Тагын бер үлем Казан кешесендә теркәлә. 1985 елда туганы ират 7нче госпитальгә салына. Табиблар анда COVID-19 вирусы белән пневмония терки. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 28 кешедән COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның яңа очраклары теркәлмәгән. Шулай итеп 28 августка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 6242 очрагы теркәлде. Аларның 5235 терелгән, 13 узган тәүлектә. Чаллыда Победа футбол манежы һәм КамАЗ боз аренасы ачылды. Ачылу тантанасында Татарстан Республикасы президенты Рустем Минниханов һәм Татарстан Республикасының спорт министрының беренче урынбасары Халил Шәйхетдинов та катнашты. Объектта тренерлар һәм спортчылар өчен 4 киенү шишенү бүлмәсе, тренажер залы, көтү зонасы, медицина блогы, сакчылык янгын посты бүлмәсе, спорт инвентаре, махсус техника саклау бүлмәләре бар. Төзүче балалар яшүсмерләр спорт мәктәбендә шөгыльләнүче 700 бала өчен бу бик мөһим һәм кирәкле объект. Манежы ел әйләнәсе эшләячәк, икенче объект ябык КамАЗ шугалаган 2020 елның февралендә төзи башладылар. Объектта хоккейчылар өчен 4 киенү шишенү бүлмәләре, спортчыларны әзерләү өчен зал һәм медицина бүлмәләре урнашкан. Ябык шугалак шәһәрдә фигуралы шуу һәм чаллы спорт мәктәбенең хоккей бүлекчәләрендә тәрбияләнүче 600 бала өчен 3нче бина булып тора. Шулай ук шугалак шәһәрдәшләребез өчен дә ачык булачак. Город Набережные Челны всегда славился футбольными традициями. Я нисколько не сомневаюсь, здесь появится на фоне вот всей этой инфраструктуры, значит, огромное количество любителей футбола. Спорт белән шөгыльләнү өчен тагын бер яңа урын, Чаллыда яңа спорт комплексы ачылды. Әлеге бина кыска вакыт эчендә төзелгән махсус универсаль мәйданчык тулырак алдагы материалда. Ясалма котлам, яктырту баганалары, яңа кирәк яраклар. Әлеге универсаль спорт майданчыгы 22нче мәктәп территориясында урнашкан. Аны 2 ай эчендә төзеделәр. Это поле не будет пустовать. Мы бережно будем относиться к дорогое имущество. А депутатам дадим наказ, чтобы такие спортивные поля, волейбольные, баскетбольные у нас появились в нашем поле. Так, у нас в школе есть место, где размещать. Спасибо вам. И будем держать за спорт, за мир, за хорошую учебу. Хәзер микрорайоннарда спорт белән шөгыльләнү өчен максималь уңайлы шартлар тудырылды. На сегодня мы создаем площадки не такого, а вот такого уровня, для того, чтобы в 21 веке наши дети могли бы играть уже и на искусственных полях. И считаем это нормой для города Набережные Челны. За последние 5 лет таких спортивных площадок в городе Набережные Челны построено около 90 штук. Бу заманча майданчыкта бүтән шәһәр футболчылары, баскетболчылары һәм волейболчылары да шөгыльләнә алачак. Лилия Гатина, Диана Мулярова, Сергей Кищенко, яңалыклар. Бәйрәм булачак. Чаллы башкарма комитеты республика һәм шәһәр көнен үткәрү форматын билгеләде. Бәйрәм 30 августта узачак. Республика көне уңайнан Чаллы ипподромында милли көрәш ярышы узачак. Турнир иртәнге 10ннан көндезге 3-кә кадәр үтә. Театралештерелгән тамаша һәм фейерверк булмаячак. Бу хакта шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Рамил Халимов белдерде. Бәйрәм чарасын билгеләгәндә оештыручылар беренче чиратта тантанада иминлек турында кайгырткан. Нәтиҗәдә барлык чараларны да зур булмаган майданчыкларда бүлеп үткәрү турында карар кабул ителде. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева, сезгә күңелле яллар теләп сау булашам, исән сау булыгыз.
Внимание! В выставочном центре «Экспо Кама» с 7 по 30 августа выставка-продажа индийских товаров. Индийские товары в выставочном центре «Экспо Кама». 0+. Внимание, садоводы! С 28 по 29 августа в ШШК пройдет выставка-продажа от новосибирского питомника. В ассортименте полукарликовые яблони, груши, вишни, новейшие сорта малины, смородины, жимолости, крупноплодная клубника и многое другое. Ждем вас с 10 до 18 часов. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 39 23 23.